Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Бәйрәм бүген төрки халыкларының яңа ел табигатьтә чын яз башлану билгесе дип кабул ителгән Нәүрүзне Казанда зурлап бәйрәм итәргә җыеналар. Бердәмлек тау күчерә Саба районының Мингәр авылы халкы хәрби госпитальгә гуманитар ярдәм күрсәтүнең үз җаен тапкан. Бер гасырлык ел язма, ялкын балалар һәм үсмерләр матбугаты үзенең 100 яшьлек юбилеен түгәрәк өстәл белән билгеләп үтте. Бүген 21 март яз фасылының көн белән төн тигезләшкән көне. Нәүрүз, төрки халыкларда ул яңа ел, табигатьтә чын яз башлану билгесе дип кабул ителә. Халык сынамышларына карасак, 21 март көнне тургайлар килсә, яз җитте дигән сүз. Ә синоптиклар бүген явым-төшемсез, иртән урыны белән туман фаразлый, көндез һава температурасы 5 градус җылы. Яз килү Нәүрүз бәйрәмен елдагыча республикада зурлап үткәрәләр. Быел да 23 мартта Казанда Галиәскәр Камал исемендәге театр янында Нәүрүз республика бәйрәме билгеләп үтелә. Төрле милләт халыклары үзләренең мәдәниятләре, гореф-гадәтләре белән таныштыра. Шара кунаклары халык уеннарында көч сынашып, милли ризыклардан авыз итеп, иҗади чыгышларда катнашалар. Шулай ук Нәүрүз гүзәлен сайлаячаклар. Бәйрәм чаралары Казанда көндезге сәгать 12-дә башлана. Бәйрәмнең тулы программасы белән Мәдәният министрлыгы сайтында танышырга мөмкин. Башка хәбәрләргә күчәбез. Россия президенты Владимир Путин Кремльдә сайлауда аны хуплаган шанычлы затлар белән очрашты. Әлеге исемлеккә 544 кеше кертелгән иде. Бу сәяси һәм иҗтимагый эшлеклеләр, мәдәният, сәнгать һәм фән вәкилләре, спортчылар. Аларның күбесе бик катлаулы шартларда эшләде. Очрашуда Татарстанның беренче президенты, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев та бар иде. Дәүләт башлыгы барлык шанычлы затларга эшләре өчен рәхмәт белдерде. Предвыборный штаб пришло более 80 тысяч обращений. Примерно 40% по предварительному анализу это просто слова поддержки в адрес кандидата, за которого люди решили проголосовать. Все мы еще раз должны выразить слова благодарности избирателям, гражданам России за то доверие, которое они нам оказали. Именно нам всем вместе. Потому что и я, и вы излагали нашу общую программу развития страны. Бу көннәрдә парламентта берничә комитет утырышы уза. Халык тарафыннан сайланучылар закон проектларын тиздән, ягъни 29 мартта узачак Дәүләт Советының алдагы утырышына әзерлиләр. Торак коммуналь хуҗалыгы мәсьәләләренә депутатлар аерым игътибар бирде. Торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше буенча элекеге комитет башлыгы, хәзер Дәүләт торак инспекциясе башлыгы Александр Тыгин Татэнергосбыт базасында бердәм исәп-хисап үзәге эшен бәяләде. Аның өстенлеге булып бердәм түләү документы. Әлеге документ кулланучыларга барлык хезмәтләр буенча мәгълүмат алырга, автомат рәвештә түләү исәбенә керә торган акчаларны бүлергә мөмкинлек бирә. Әгәр дә бу эш закон тарафыннан җайга салынса, проблеманың яртысы хәл ителә дип билгеләп үттеләр комитет утырышында. Бүген сөйләшкән сүзләр ул гомумән бик актуаль бүген көндә һәм без аның кайберләрен закон белән бу әйберне килербез дип уйлыйм. Икенчесе инде менә шушы управляющий компанияларның тиешенчә эшләмәвенә китереп чыгара. Менә бу мәсьәләдә без нәрсә дип әйттек инде, моны тыңлаганнан соң үзебезнең менә аның рекомендацияларын алып, бу өлкәдә буларның эшләү тәртибе буенча ниндидер закон килеп чыгар дип уйлыйбыз. Республикада махсус хәрби операцияда катнашучыларга төрле яклап ярдәм күрсәтү дәвам итә. Маскировка, челтәрләре үрү, оек башлар бәйләү, окоп шәмнәре ясау. Изге эшкә өлкәннәр белән бер рәттән балалар да кушыла. Саба районы халкы да күңел җылысын салып, алгы сызыкта булган хәрбиләргә ярдәм итә. Бердәмлек тау күчерә дигән әйтемнең мәгънәсенә нәкъ менә шундый вакытта төшенәсең. Мингәр авылы халкы махсус хәрби операция башланганнан бирле гуманитар ярдәм күрсәтүгә теләктәшлек белдереп яши. Хәзерге вакытта авылның 3 егете ватан сагында. Алар арасында Әлфия Вәлиуллинаның улы да бар. Салфет киндо. Шуны башта менә улай биклибез. Аннан яңадан бияққа биклибез. Меннән
шуклары чыгып калмасын дип, үч пишмак ясыйбыз да, шулай бикләп куябыз. Әле күптән түгел генә 9 маскировка челтәре ясап озатканнар. Хәрби госпитальдәге яралыларны бәйләү өчен кирәкле материаллар ясау гомере буе шәфкать туташы булып эшләгән Ваҗиха Шәйхуллина теләге. Шушы көннәрдә генә 600-гә якын тастымал әзерләгәннәр. Гомер буе мин медик булып эшләдем, инде медсестра булып эшләдем. Без бу эшне беләбез. Барыбыз исемендә дә әзме күп ярдәм итәсебез килә инде. Балаларыбыз исән-сау туган якларга җиңү белән әйләнеп кайтсыннар дип тырышабыз. Ялгызы гына яшәүче Хаҗинур Хайруллин үзенең өендә йөзләп тастымал ясап алып килгән. Әле кичләр озын, аны халык эчендә файдалы итеп уздыргач, күңелгә рәхәт ди ул. Илдар Галиәхмәтовның улы да махсус хәрби операциядә. Баласы өчен янып, ул да бу эштә ихластан катнаша. Халык күбрәк булган сайын эшләүе дә җиңелрәк. Дөньялар тынычланып, тормышлар тулы булсын иде. Изге Рамазан аенда бу иң зур теләкнең берсе. Алия Галиуллина, Гөлназ Вахитова, Ирек Салтанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Татар китабы йортында балалар һәм үсмерләр матбугатының төп проблемалары һәм шишелеш юллары дип исемләнгән түгәрәк өстәл оештырылды. Биредә ялкынлы 100 ел күргәзмәсе ачылды. Чарада язучылар, галимнәр, матбугат белгечләре, яшьләр оешмалары һәм мәгариф өлкәсе белгечләре катнашты. Түгәрәк өстәл ялкын журналының 100 еллык юбилее уңаеннан оештырылды. 1929 елның 20 мартында Муса Җәлил идеясы белән беренче тапкыр татар телендә балалар өчен кечкенә иптәшләр исемле журнал чыга башлый. Аннары ул тагын 4 тапкыр исемен үзгәртеп, безгә бүген ялкын буларак таныш. Журналның баш мөхәррире Илназ Фазулин ялкын журналы социаль челтәрләрдә дә шактый уңышлы гына эш алып бара дип билгеләп үтте. Ялкын чынлап та чорлар аша бүгенге көнгә кадәр килеп җитте. Аның төп миссиясе, төп максаты да инде ул яшүсмерләргә тугры дус булу, аларның проблемалары турында сөйләү, аларга мәшәкатьләрдән, кыенлыклардан чыгу юлларын тәкъдим итү, киңәш итү һәм әлеге максатка біз бүген дә тугры калып киләбез. Әлбәттә, заманга үзгәрү белән форматлар да үзгәрде, яңа алымнар барлыкка килде. Журнал гына түгел, бүген көндә мультимедиа редакция дип әйтергә тулы хакыбыз бар безнең. Чыгарылышыбызны авыл хуҗалыгына багышланган авыл сулышы сәхифәсе белән дәвам итәбез. Биредә авыл хезмәтчәннәре алар җитештергән продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Хәерле иртә, эфирда авыл сулышы сәхифәсе, сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Узган атнада башкалада традицион язгы авыл хуҗалыгы ярминкәләре башланды. Беренче көн нәтиҗәләре буенча халыкка 71 миллион сумнан артык продукция сатылган. Шулай ук авыл хуҗалыгы ярминкәләре авыл районнарында да уза, мәсәлән, бу Мөсли мәйданчыгы, биредә ит, сөт, йомырка һәм яшелчәләр тәкъдим ителгән. Мәйданчыкта даими рәвештә күрше районнардан, шулай ук Башкортстаннан авыл җитештерүчеләре катнаша. Алар ярминкә көнендә 500 меңнән артык товар саталар. Ярминкәгә кайберәүләр балаларын да алып килә. Алар өчен биредә махсус программа каралган. Менә җимешкә дип чыктык әле, җимешкә дип чыктым. Урада бит, әбиләр, урада табылды, алхамдулиллаһи шөкер. Халык өчен бу ярмарка действительно бик әйбәт. Халык үзләренең мәнфәгатьләрен карый, үзләренә кирәк әйберләрне сайлап ала. Күргәнегезчә бик матур, бик зур гына ассортимент. Бал да алырга була, балык та алырга була, алма да, ит тә, бөтен әйбер дә бар. Кием салымда без инде мондай ярмаркаларны үткәрәбез шоу программа белән. Обязательно концертный программа ясыйбыз. Ниндидер уеннар балалар өчен, шуңа күрә халык яратып йөри. 1 апрельгә кадәр республикада чәчү эшләре өчен бөтенесе дә әзер булырга тиеш. Мөслим районында барысы да тәртиптә. Бары тик чәчүлек техникасын кабат тикшереп чыгасы гына бар. Тулайым алганда агрофирмаларда һәм зур булмаган крестьян фермер хуҗалыкларында кыр эшләренә әзерлек бара. Туган як хуҗалыгында тракторлар, чәчү комплекслары, сиптергечләр ремонтлыйлар. 22 мең гектар сөрү җиренең 17 мең гектары эшкәртелә. 56 берәмлек комбайн һәм трактор. Шул исәптән заманча җиһазландырылган тракторлар иртәгә үк кырга чыгарга әзер. Бүгенге көндә инде техника әзерлеккә килгәндә безнең тракторлар 92%-ка әзер дип әйтергә кирәк. Тагылма кораллар инде бүгенге көндә безнең 100% бөтенесе дә әзер. Безнең инде бинада күргәнегезчә МТЗ тракторлары, К700 тракторы гына калды ремонтталар. Инде шушы кыска вакытта 10 көннәрдә әзерләп бетерәбез.
Исламов крестьян фермер хушалыгына тукталып үтик. Фермер авыл хушалыгы техникасы җитештерү буенча иң зур заводның хужасы булып тора. Шуңа күрә комбайннар, үзләре җитештергән тракторлар һәм чәчү комплекслары кыр эшләренә керешергә бүген үк әзер. Средний возраст в нашей компании где-то под 30 с копейками, под 30 лет с копейками. То есть вот очень много молодых ребят, по 18, 19, 20 лет. Башка крестьян фермер хужалыклары да хезмәттәшләреннән калышырга җыенмый. Техниканың гомуми саны 70 берәмлектән артык. Шул исәптән заманча җиһазландырылган тракторлар саны да җитәрлек. Техника готова, на 80% готова трактора. По сеялкам сейчас продолжается ремонт. Биредә яшь механизаторлар эшли. Алар арасында хезмәт кешесен данлыйбыз. Телерадиокомпания конкурсының узган елгы көмеш призеры Фаил Гыйзетдинов та биредә хезмәт куя. Безнең хәзерге вакытта шул ремонт эшләре бара. Чәчкечләргә, техникаларга алай бернинди дә каршылыклар юк. Запчастьлар кайтып тора. Алай Аллага шөкер, әйбәт. Эшләр бик күңелле. Бер-беребезгә булышып, нитеп эшләргә тырышабыз. Кояшның җылысы чыга башлады, карлар эреп бетүгә шул техникларны әзерләп бетерергә инде агрегатларны. Район хуҗалыкларында ырлык ашлама материаллары кайтару дәвам итә. Бүген көндә инде ашлама җыю дәвам итә. Безнең һәр гектарга 71 килограммда тәэсир итүче матдә ашлама топланды инде. Без аны 100 килограммга җиткәргә планлаштырабыз. Март азагына хәтлегендә безнең кайтып бетә өметләнәбез инде. Семинарга килгәндә районда 120% обеспеченность. Бүтән семинарларда үзебездә бар. Кукуруз, гомбалаш семинарлары март азагына кайтып бетә. Тоже акчалар түләнгән, контрактлар төзелгән. Механизатор белән тәэминлешкә килгәндә тоже һәр тракторда үзенең механизатор бар. Бу атнага авыл хуҗалыгы тармагына бәйле яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Безнең мирас журналы баш мөхәррире Ләбиб Лерон ел сайын матбугат ифтары уздыра. Ул гадәттә вафат булган журналистлар рухына багышлана. Быел нинди үзгәрешләр кертелгән? Дини мәҗлестән Мөршидә Җихан репортажы. Шушы даганы укып, мөселман халкы авыз ача. Журналистлар ифтарының быелгысы да Тукайдан башлап хәзергә кадәр иҗат иткән мәшһүр шәхесләрне искә алуга багышланды. Biz iftarni uzdurganda шундый бер максат куйган идек. Үзебезчә инде үзебезнең вафат булган авторларыбызны искә алырга булса беренче төп шарт, икенчесе инде матбугат ветераннарын чакырырга күпме кирәк тырышадыр иген. Менә инде тора бара зуррак булмасмы шушы мәҗлисне үткәрәлмәбезме дибез, чөнки безнең инде шәхесләребез бик күп. Озан әйтүчеләр бармак белән генә санарлык заманнар артта калды. Акрынлап уразаны 3 көн генә түгел, ай буе тотабыз. Дини вәзгыятьнең уңай якка үзгәрүендә үз артыннан ияртә белгән, яшәү рәвешләре белән үрнәк булган хәзрәтләрнең өлеше зур. Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, үзара аралашыгыз, үзара аралашсагыз, йөзегез нурлы булыр, ризыгыгыз киң булыр. Калбыгыз чиста булыр, арагызда мәхәббәт артыр ди. Һәм инде менә шушы җыелган кешеләр арасында әлбәттә күңел бөтен кешенеке бер төрле генә булмый. Менә шушы чиста күңелле кешедән инде бөтен күңелләр безнең дәрес ала торган була. Ифтар өстәле түренә безнең мирас журналы белән һәр даим элемтәдә торган авторлар да чакырылган. Мәгълүм булганча, аларның күбесе язучылар. Тел динне саклый, дин телне саклый. Менә шунда аның файдасы дип уйлыйм, һәм киләчәктә гыйлемле муллалар, гыйлемле хәзрәтләр, гыйлемле ишаннар барлыкка килгәч, алар күп түгел. Вагаз укый белүче муллалар да сирәк. Менә шул вакытта инде ныклап кайткан булыр дип уйлыйм. Яшерин батырын түгел Татарстанда журналистика дилбегәсе иратлар кулында булса да, арбаны тартып баручылар хатын-кызлар. Шуңа да ифтарда аларның ирләргә караганда күбрәк булуы табигый. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатуху. Мине танығансыздыр инде, мин Фәния Хуҗахмәт булам. 30 ел буена татар мөселман календарын чыгаручы. Алланың рәхмәте булсын. Менә бу яшь дусларым мине шундый бәйрәмнәрдән калдырмыйлар. Мин сине йөгереп киләм, Ләбиб белән Фиданиянең бик тә саваплы бәйрәмнәренә килмичә калып булмый. Мәҗлескә чакырылган кунаклар арасыннан Рамазан ае фазиләтләрен искәрткән вәгазьләр сөйләүчеләр дә, аерым чыгыш ясаучылар да булды.
Бик ярын үткәрә торган шу ифтар мәҗлесе дә ул безнең фикердәшләрне, безнең әдәбият сәнгать әһелләрен, журналистларны бергә очраштыру мәҗлесе дип тә уйларга кирәк, авыз ачуына түгел әлбәттә. Һәм менә шу очрашулар вакытында безнең бер-беребезгә булган сорауларыбыз да туа, бер-беребез белән бер хәл итәрсе булган мәсьәләләр дә шунда хәл ителә бер кадәр. Һәм инде әлбәттә аның тагын төп мәгънәсе безнең үзебезнең кем икәнлегебезне, нинди өммәттән, нинди милләттән икәнлегебезне тагын бер кат искә төшереп, һәм безнең күп икәнлегебезне тагын бер-беребезгә күрсәтүдә. Татарстанның төп медиа үзәге булган бинада ифтар мәҗлесе узу үзегенә дә рухи тәрбия аслын аңлауда зур казаныш. Кыйбла тарафын белгән журналистлар саны да елдан-ел арта. Мөршидә Җихан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Кеше үзенең аңы белән яңа технологиялар уйлап таба, кулланышка кертә, тормышын җиңеләйтә. Ясалма фәһемнең мөмкинлекләре бик зур, кулланылыш даирәсе көннән-көн киңәя. Заманча технологиялар кешелек өчен куркыныч тудырмасмы? Бу турыда бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә ясалма фәһем белгече Сәйдәш Мифтахов таныштырыр. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Исәнмесез, Сәйдәш? Исәнмесез, хәерле көннәр. Ясалма фәһем. Кешенең аңы бар, әйеме? Аның ясалма фәһем белән аермасы нәрсәдә? Нинди мөмкинлекләре бар бүгенге көндә ясалма интеллект дип башкача әйтеп була инде, әйеме? Ясалма интеллект, ясалма фәһем ул инде технология. Ул технология буларак кешенең баш миенә охшатып, кешенең баш миендәге теге нейрон челтәрләренең аралашуына ниндидер теге шуңа охшатып ясалган технологиялар. Алар инде безнең белән бик күптәннән аларның барлыкка килгәне 1970 еллар, 60 еллар белән исәпләнә. Ләкин менә узган ел, 1-2 ел элек алар инде бик нык үсә башлады һәм яңа дәрәҗәгә чыкты. Без инде күбез бу ясалма фәһемне мәсәлән шул ук тавышлы ярдәмчеләр, навигаторны тавышландырулар һәм башка технологиялар аша беләбез. Ләкин хәзерге вакыттагы чын ясалма интеллект, ясалма фәһем менә яңа дәрәҗәгә чыккан. Ул инде алардан күпкә киңрәк. Бу инде технология буларак хәзер ясалма фәһем кешенең телен аңлый башлады һәм кеше белән кеше телендә сөйләшергә өйрәнә башлады. Элек менә инде бик күп еллар, бик күп дисәләгән еллар ясалма фәһем ул программчыларга бик яхшы гына инструмент иде. Ягъни мәсәлән без телефоныбызны алабыз, телефоныбызга фотография төшерәбез, анда хәзерге сыйфат ул инде профессиональ фотокамераларны кадәр чыга. Ләкин инде менә 1-2 ел элек, 22 елның ахырыннан барлыкка килде яңа технологик база һәм ул инде менә бу ясалма фәһемне кеше белән кеше телендә эшләргә өйрәтте. Һәм бу инде безгә гомумән яңа горизонтлар ача. Шуның кебек инде ясалма фәһем белән дә инде бик күп профессиялар барлыкка киләчәк. Инде бик күп илләрдә, бик күп зур компанияләрдә йөзләгән, меңләгән кешеләрне кыскартучы компаниялар бар. Бу инде чынлап ясалма фәһем бу эшендә бик нык алга китте дип әйтер идем. Интеллект мөмкинлекләр тудыра дидең, куркыныч та тудыра дип уйлыйм мин. Әйе, куркыныч та тудыра. Мәсәлән, хәзер инде кеше ялганлау өлкәсендә, менә шул индустриядә дип әйтик инде, бик нык алга китеш бар, чөнки инде хәзер теләсә кем, мин тик бик куркыныч иттереп сөйлим моны. Хәзер инде теләсә кем сезнең тавышыгызны яздырып алып, сезнең тавыш белән нинди кирәк шундый текстны сөйли ала, хәтта ки теге түгәрәкләр яздырабыз инде хәбәрләр, видео хәбәрләр. Анда да сезнең йөзегез белән ул инде сезнең тавышыгыз белән сөйли ала, технология мәсәлән шуны булдырырга ярдәм итә. Шуңа күрә дә бик күп менә шундый кеше алдалау, кеше ялганлау очраклары дөньяда теркәлә. Һәм бу инде безнең киләсе дөньябызның яңа авырлыгы булып тора дип әйтер идем. Ләкин шул ук вакытта ул инде кешегә эшен яхшыртырга, кешегә эшен күпкә тизрәк эшләргә дә мөмкинлекләр бирә. Ясалма интеллект белән аралашып, җанлы аралашуда шулай артка калмас микән соң? Булырга мөмкин, чөнки ясалма фәһем белән инде кеше белән аралашкан кебек хәзер аралашып була. Инде саңа кереп, инде үзегезнең фикерләрегезне ясагыз, ул инде сезгә кеше кебек җавап биреп, сезнең белән сөйләшә ала. Андай мөмкинлекләре бар. Шуңа күрә мәсәлән бик күп җирдә колл-центрларда кешеләр утыра иде, инде күпләгән булып. Алар урынына хәзер роботларны утырталар, чөнки инде ул күпкә хәтта ки сыйфатлырак та кешеләргә нәрсәдер сата ала. Ясалма фәһем шулай бик яхшы дәрәҗәгә җитә хәзер. Аны без әле теге кешелек буларак, җәмгыять буларак аны әле кулланырга гына өйрәнеп бетермәдек. Чөнки технология яңа.
Ләкин инде миңа калса бу бик күп үзгәрешләр үз артыннан тартып китерер. Кешенең шундый үзенчәлекле ягы бар бит инде, ул иҗат итә, хыяллана белә. Ясалма интеллект андый әйберләрне булдырамы? Кешенең иҗат итү, хыяллана белүе, ул гомумән алганда миңа калса күпчелек очракта ул барбер элек нәрсә күргән. Шуның ничек тәҗрибәгә таянып, ниндидер моңарчы күрмәгән яңалыкны, бәйләнешләрне ачуга гына кайтып кала. Күпчелек очракта. Бу инде теге асыл ниндидер бик гениаль иҗат өлкәсендә эшләүче кешеләрне әйтмим, бары тик без ничек әйтим инде, гади кешеләр дәрәҗәсендә иҗат күпчелек очракта шуңа кайтып кала. Бер рифманы истә калдырып, шуңа яңа сүзләр табу мәсәлән. Менә шул дәрәҗәдә ясалма фәһем шулай ук моны булдыра ала, чөнки аның нинди көчле ягы бар. Менә хәзерге вакытта таралып киткән текст ясалма фәһемнәре, текст белән эшләүче, алар бөтен интернетны күргән. Чынлап алар интернетта булган бөтен мәгълүматны күргән кеше үз гомерендә аны өйрәнеп бетер алмаслык кадәр мәгълүмат. Һәм шуңа күрә инде алар бөтен шагыйрьләрнең шигырьләрен, башка иҗат җимешләрен күргәннәр. Шуңа күрә мәсәлән хәзерге вакытта ясалма фәһем ясаган рәсемне һәм ниндидер бик гениаль рәссамның рәсемен янда куеп, кешегә күрсәтәләр. Менә кайсын кеше ясаган, кайсын ясалма фәһем ясаган. Кеше аңламый. Кеше айыра алмый. Менә шундый дәрәҗәгә җитте хәзерге вакытта ясалма фәһем. Һәм шуңа күрә инде безгә теге ничек дип әйтим инде, иҗтимагый өлкәдә булсын, инде иҗат өлкәсендә булсын, бизнес өлкәсендә булсын, шуны инде кулланырга, өйрәнергә кирәк. Чөнки чит илләрдә бу процесс инде бик актив бара, бездә әле әз генә әкренрәк бара дип уйлыйм. Бу ясалма фәһем белән сез шөгыльләнәсез бит инде, курсларда үткәрәсез. Бәлкем шундый теләгегез, ниятегез бардыр. Бу өлкәдә тагын нәрсәләр эшләргә кирәк икән, сезнең теләгегез нинди? Бу өлкәдә нәрсәләр эшләргә кирәк икән аңлар өчен өлкәнең нәрсә икәнен аңларга кирәк. Хәзерге вакытта әле өлкәнең 5 елдан нәрсә буласын бик күп кеше аңлап бетерми. Мин дә хәтта аңлап бетермим, чөнки бу өлкә шулкадәр тиз үсә ки, аның белән аны әлегә аңлап бетереп булмый. Мәсәлән, 1 ел ярым эчендә генә 3 революция диярлек ачышлар булды менә бу өлкәдә. Текст белән эшләү буенча, видео эшләү буенча һәм рәсемнәр эшләү буенча. Һәм инде моны беренче чиратта инде безнең татар теле контентны үстерүгә җибәрәсе килә. Шул вакытта безнең инде ясалма фәһем курсы ул инде татар телендә бу технологияны теге күз ачу максаты белән эшләнгән булса, инде алга таба да моны инде татар халкына татар телле мәгълүматны арттыруга куллану кирәк, чөнки без аны эшләмәсәк, без интернетта юк. Интернетта булмасак, без киләчәктә юк. Сәйдәш, сиңа кызыклы әңгәмә өчен, шундый төгәл җавапларың өчен бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге яңалыклар чыгарылышы тәмам. Иртәгә, иртәнге 9 тулып 15 минутта очрашырбыз, ә берничә минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген уразаның 11нче көне, авыз ачу 18 сәгать 1 минутта була. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алла сүзе кебек күп исемле. Ашлык, иген, икмәк, ипекәй. Аш сүзеннән күчкән ант сүзенә ант иткәннәр тотып ипекәй. Урак урган татар хатыннары бәбәй йөрткән килеш карында. Иген урган урак кендек бавын ничә кискән арыш кырында. Солы урагында таптым сине, апаң туды борчак чапканда, икмәк календаре белән көне ашлык гены халкым канында. Авыл генда тук башаклар шавы, калач йөзле көләч таңнар бар, ил тамагын уйлап кырда куна арыш урагында туганнар. Кемдер анда кылыч кайраганда, саллы корал димәк дәлилгә, татар хатыннары яңа оннан камыр изә икмәк хәләлгә. Ипекәй дип илдә ант иткәндә, йөзе якты, сүзе хикмәтле, башка дәлил аңа кирәк түгел. Татарстан кулы икмәкле.